Хау беден ер шарында гына, шуга беттери һәм янниктер бар, тип кемдер уйлай. Карайык, шыйык хау кайда бар икән? Хау иханда дөньяла сер мөгъҗиза түгел. Ул бар. Кайдалар моз булып, кайдалар ер тупрак астында хатта агып ята. Тик әйе, бездә кебек асык шавырлап яткан шыйык булып икенче планеталарда күрмәннәр әле. Әле, кайдан беләләр хау булганын яки булган тип ултырмайынса унда. Беренчедән, әлбәттә, спектральный анализ. Һәрбер матдәнең үзенең төсе бар. Ябайса аңлатканда. Икенчедән, робот, мәсәлән, Марста Curiosity яки Perseverance алып анализда ергә ибәрә. Бәләкәй ташта ошо-ошондый матдә бар. Улай була, тик хау менән катнашкансак та гына. Башка табигать буенча юк вариант. Ердә ондай матдәле таштар диңгез төбендә ята, шулай хыгымта. Унда хау булган. Бәлки бар. Ер астында. Тагы эрозия. Нима була? Хау тупракты ерде шылдыра, емерә. Юл hala. Марстың фотоларын күргәндә күрергә була. Юлдар, хырдар ята. Тик моны яңалык. Унда хау юл алмаган. Ел, әйе, кем белмәне, Марста ел бар. Марсианин фильмын карагыз. Бик матур кино. Ел эрозия шикелле юл hala. Яки тау өйәтәйтек. Онда инде икенче үткәр. Инде ел эрозия әйтәйек. Чөнки эрозия дигәндә эрос, ул ер була дигәндә. Ер. Икенче планетала хау бар. Тик 100% тип бергемдә әйтмәй. Булха хау тик ул ер астында гына, тышында агып ятһын өсөн бигрәк хауык яки эссе. Ер астында уны планетаның ере, ядроһы йылыта. Шуга шыйык та булуы мөмкин. Касан кеше уны катып карар, беренче планетаны кем белер. Ер шары бездә хау күбрәк булган. Водород әзмәд иһанга сыгып китә, ул хауның төп матдәһе H2O. Кем укыманы? 3 миллиард елдан яшәрлек монда булмас. Марс хамак була. Ул сакка тиклем Марс яшел планета булыр. Буласак насип булһа инде. Сатурнда күп кызык ниме бар. Сатурн, уның юлдашы Титан, атмосфераһы бар, радиацияһы юк. Тип әйтергә була. Атмосфераһы хаклай. Гравитацияһы 7 тапкыр ердекенән кәмерәк һәм Титанда бар шыйык, газлы йылгалар, метан, бутан, пропан. Улар әзер ракетага топливо. Нинди ракетага? Илон Масктың шундай газда эшләнгән ракетаһы бар. Бер заман Титан заправка хамак буласак инде. Титанда күк зәңгәр атмосфераһы бар һәм ул азот менән тулы атмосфераһы. Кеше тыналган һава 70% азоттан, 20% кислородтан. Калай мотор тап килгән, evet. Әгәр кеше унда булһа, заманса фильтрлар аша азотты кислород менән тулыландырып, бернисек тыналырга була. Тик асык йөрүгә бары булмай, чөнки унда -50. Сатурндың юлдашы Энцелад исемле ере астында хау бар диләр. Voyager зонды эргәһеннән үткәндә төшергән гейзер шикелле хау атыла. Ул әлбәттә ер мод астына атыла. Күренә эрозия юлдары бар, бәлки баныһы хау эшләгәндер бер заман. Энцелад бигрәк бизгә алыс шуңа анда барып итергә булмай. Ердә һәм Титанда гына шыйык матдә бар, башка ердә, башка без белгән планеталарда юк. Плутондагы моздың калынлыгы, ныклыгы коростайды гына тикелми итә. Шундай хауык ер икән. Ябай бур менән сакынырга унда булмас. Һинең менән Галиян куй лайк, репост куй һәм дутанага һөйлә. Әгәр кызык булһа, бәлки беренде бер заман башкорт осор иһанга. Ярай һәвлар. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ¿Cómo estás, amigo? Tengo la camisa negra. Buenas noches. Sí, señora.